Аллага шөкер, бер-беребезне аңлап, матур яшәдек һәм яшибез, диләр беравыздан ирле-хатынлы Солтан һәм Роза Әхмәтҗановлар. Бәхетле язмышлы парлар алар. Икесе дә бер өлкәдә эшләгәнгә, сөйләшер темалары да, уртага салып киңәшердәй фикерләре дә уртак. Роза Ирековна балалар сәнгать мәктәбендә укучыларны вокал серләренә өйрәтә. Инде укучылары профессиональ җырчы булып, зур сәхнәләрдә чыгыш ясап, тамашачы күңелен яуларга өлгерде. Ә тормыш иптәше Солтан Фәйзрахман улы исә шәһәрнең дүртенче мәктәбен җитәкли. Бик матур без яшибез, яшәдек. Моның сере нәрсәдә? Бер-беребезне ярату, хөрмәт итү, бер-беребезгә тугрылыклы булу һәм икебез дә намуслы тормыш кую. Менә шуларның нәтиҗәсе бүгенге көндә матур тормышка китерде дип уйлыйм мин. Әхмәтҗановларның танышып кавышуларына җыр-музыка сәбәпче була. Дөресрәге, җыр сәнгатенә мәхәббәт берләштерә аларны. Моннан 30 ел элек яшь, чибәр Роза Ирек кызы Әмзә авылына балалар белән концерт куярга бара. Үзе дә җыр сәнгатенә гашыйк егет Солтанның күзе укытучы кызга төшә. Шул еллардан бирле шатлык-борчуларны уртак итеп яши алар. Икесе дә хезмәтне яратып гомер кичергәнгә тормышлары җитеш. Солтан Фәйзрахман улы балта эшенә оста булса, Роза ханым кул эшләре белән яратып шөгыльләнә. Әле һәр көнне ике якның әти-әнисе торган нигезгә барып, олыларны тәрбияләргә дә җитешә алар. Тормышта иң мөһиме минем өчен гаилә, балалар. Үзем дә тулы гаиләдә тәрбияләнеп үстем, биш бала үстек һәм яшьтән үк хыялым шундый матур гаилә төзү, балалар үстерү. Дистәләгән еллар буе тормыш диңгезендә бергә йөзгән әлеге гаиләнең корабы бүген дә нык. Өч балага югары белем биргәннәр. Ике кызларын, Алсу белән Алияне гаиләле иткәннәр. Хәзер оныклары Уильям белән Аделгә карап сөенеп яшиләр. Иркен, матур йортны да үз куллары белән өлгерткәннәр. Тормыш дилбегәсен бергә тарту, гомер көзләренә парлап керү, олы бәхет шул да инде.